Өфе яшь дәресләрдә каршы ала. WorldSkills 2021 Бөтәрәсәй чемпионаты финалы быел Башкортостанда үтә. Сараның республика өчен әһәмияте нинди? Һаумһагат. Эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортстан Республикаһы Мәгариф һәм фән министрлыгының профессиональ белем бирү бүлеге баш белгесе Гөлсемә Килмәкова. Һаумһагат. Хәерле көн. Шулай итеп Башкортстан WorldSkills чемпионаты каршы ала. Иң беренче нимә ул WorldSkills дигән сорауга җавап бирәйек әле. Тамашачыларга тагы бер тапкыр исен төшерәйек. WorldSkills ул яшь һөнәрмәннәр арасындагы профессиональ осталык чемпионаты. Һәм бына был чемпионат быел Башкортостанда үтә, яшь һөнәрчеләрдә ул юкка гына безнең республика хайланмаган шулай бит финал өчен. Әлбәттә, яшь һөнәрмәннәр конкурсы быел безнең республикала үтә. Бушка гына безнең республика хайланмаган, чөнки Башкортстан Республикаһы WorldSkills чемпионаты юнәлешендә 2016 елдан бирле катнашып килә. Һәм әлбәттә безнең команданың да уңышлары бик зур. Һәм шулай ук әйтергә кирәк, безнең республика ул эре сәнәгать һәм шулай ук энергетика үтәге булып тора бит инде Россия Федерациясе регионнары арасында. Һәм шулай ук безнең сәнәгатьнең авыл хуҗалыгының заман менән бергә баруы, шулай ук йер казылма байлыктарының табылуы, әлбәттә уникаль шундай республиканың урынлашкан урыны ла әлбәттә безгә шундай Россия кимәлендәге зур чемпионатты кабул итәргә мөмкинлекләр аса. Ягъни был чемпионатка килгән һәр яшь һөнәрче үзенең осталыгын күрсәтә алырлык мөмкинлекләр бар дип әйтергә. Әлбәттә, һәр бер компетенция буенча мөмкинлекләр майдансыклар булдырылган һәм әлбәттә катнашучыларга мөмкинлекләр асасак. Һәм әйдәгез әзерлек ничек барды шундый әйтеп үтәйек. Чөнки бу зур Россия кимәлендәге сарага әзерлек итте генә барды. Әлбәттә, әзерлек безнең ел дәвамында барды дип әйтсәк тә хата булмас. Билдәле булуынча, 8нче Бөтәрәсәй яшь профессионаллар чемпионаты сентябрь айында үтте һәм безнең республика башлыгы Ради Фарит улы Хабиров был чемпионатта шулай ук уның ябу тантанаһында катнашты һәм WorldSkills чемпионатының флагын кабул итеп алды һәм ошо көндән алып дип әйтәгәндә безнең республикага җитди әзерлек башланды. Бүгенге әлбәттә безнең катнашучылар өчен майдансыкларыбыз әзер. Төп майдан, чемпионат үтәсәк майдан ул яшь профессионалдар паркы дип атала. Был парк Рубежная 178 урамында урынлашкан, Кострома шуга ингән ердә. Бында безнең иң күп компетенциялар ошында урынлашкан. Бунан тыш шулай чемпионатты үткәрү майдансыклары булып 3 колледж тора, Өфе аэропорты, шулай янгын хәвефсезлеге идаралыгы Өфе һәм Ювента типографияһы тора. Шулай ук әзерлеккә килгәндә әйтеп китәргә кирәк, безнең Башкортстан Республикаһы бюджеты тарафынан әлбәттә ошо чемпионатты үткәрү өчен финанс бүленде бит инде һәм шулай ук WorldSkills талаптарына җавап биргән корамалдар һатып алынды. Бұл корамалдар, бұл майдансыктар әлеге вакытта эшләп чемпион өчен әзерләнгән майдансыктар, улар табан республикала ошо яшь белгечләрдә әзерләү өчен файдаланылсак, шулаймы? Әйе, әле бұл корамалдар бөтәһелә майдансыктарда торалар. Чемпионат үткәндән һуң бұл корамалдар бөтәһелә Башкортстан Республикаһы колледжларына таратып биреләсәк, колледжлар үз сиратында, үзләренең майдансыктарында ошо билдәле компетенциялар буенча остаханалар оештырырга тиешләр һәм ошо остаханаларда артабан безнең студентларыбыз үзләренең осталыктарын камиллаштыралар. Әлбәттә, шулай уку программалары буенча уларның дәресләре үтәсәк бит инде һәм шулай WorldSkills кимәлендә үткәрелгән, WorldSkills стандартларына туры килгән демонстрацион экзаменнарда әлбәттә ошо остаханаларда үтәсәк. Был инде колледжларның материаль техник базаһын нык кына яхшыртасак. Әгәр дә 8нче чемпионаттың финалын ителһәк, үткән ел ул онлайн форматта үткәйне, осталыктар онлайн һыналды, компьютер аша бәйләнештә һынанларда. Быел формат нисек? Быел форматка килгәндә ул килеп катнашу форматында һәм бөтә безнең региондар килеп катнашалар. Ошо әйтеп киткән майдансыктарда шулай ук әлбәттә әле илдә безнең коронавирус менән бәйле ситуация һаман да әле актуаль дип әйтәбез бит инде. Шуңа күрә әле һәр бер катнашучы әлбәттә ПЦР тестлар тапшырды. Оештыручылар шулай ук ПЦР тестлар тапшырды һәм кире ПЦР тестлы булган кешеләр әлбәттә бу майдансыкка үттеләр һәм катнашу хукугын алдылар.
Күпме нинди төбәктәрдән каршы алды кунакларны? Бөтә Россия Федерациясының 74 регионнан катнашучылар килде. Конкурсанттарның исәбенә килгәндә бөтә 1800 конкурсант катнашачак. Уларның арасыннан 600 юниор укучы балалар, мәктәп укучылары һәм шулай ук 2000-гә якын эксперт-компатриот. Булар тренерлар инде. Ягъни был конкурста мәктәп укучылары катнаша. Мәктәп укучылары катнаша. Улар 9-нчы класстан алып катнаша алды. Инде һөнәр хайлаган үсмерләр дип әйтергә мөмкин шулай бит алар. 16 яшьтән, 14-16 яшьтән инде хатта. Был сарага Башкортостан сыныпта 7 әзерләнде һәм безнең команданың әзерлеге турында ла һөйләп үтәргә кирәктер. Айрым күпме катнашучы безнең командала һәм әзерлек кимәле нинди дип баһалана? Безнең командала катнашучы 280 конкурсант. Шуларның арасыннан 99-ы шулай ук мәктәп укучылары, юниор категориясына карайлар һәм ошо конкурсанттарда безнең 218 эксперт, ягъни тренерлар әзерләнәләр. Әлбәттә, чемпионатка әзерлек ул безнең ел башыннан ук башланды. Региональ чемпионат үткәндән һуң шундай зур тибәйтә команда составы бар иде безнең. Ошо зур команда составы безнең әзерлек эшләрен алып бардылар. Улар уку йортларының остаханаларында үзләренең осталыктарын камиллаштырдылар. Шулай ук партнер предприятиеләрнең байтансыктарында ла осталыктарын камиллаштырдылар. Мәсәлән, шул ук Уфа моторлар эшләү заводы, Башнефть кебек, Уфанет кебек оешмаларда. Һәм шулай ук улар төп экспертлар башка регионнарга барып, төп экспертлар менән дә тренировкалар үттеләр. Һәм хатта безнең катнашучылар арасында башка регионнарның региональ чемпионаттарында зачеттан тыш сәвәтегендә катнашып, шулай ук үзләренең көчләрен һанап каранылар инде. Шулай ук безнең май айында бөтә Россия хайлап алу туры конкурсы үтте. Ошо чемпионатка менә ошо конкурсты үткәндән һуң безнең тулыгынча йылма команда формалашты. Һәм бүгенге көндә әйтеп киткәнчә 200 бала ошо конкурста катнашу хокугына ия булды. Бына әйттегез бит инде кайбер сит төбәктәргә барып безнең катнашучылар, безнең команда агзалары ниндидер тәҗрибә алып кайтты, өйрәнеп кайтты дип. Бына тап безнең Башкортстанга, безнең экспертларга килеп өйрәнгән шундый компетенциялар бармы? Мәсәлән, умартасылыкты искә алганда. Умартасылыкты искә алганда, безнең төп баш эксперт ул үзе Дагыстанга барып, шулай ук үзенең тәҗрибә уртаклашып килде, ул эксперт буларак сыгыш яһап килде. Шулай да ниндидер бына тап безнең Башкортостанда көчле әзерләнгән шундый компетенциялар бармы? Радиоэлектроника колледжында информацион технологиялар буенча компетенцияларга килделәр, хайлап алу турына бөтә Рәсәй. Һәм шулай ук Стәрлетамак күп профильле колледжында шулай ук бөтә Рәсәй кимәлендәге хайлап алу турлары үтте. Елдан ел бына безнең Башкортстан яшь һөнәрчеләре, улар ошо чемпионатта үзләренең уңышларын күрһәтә килде. Нинди өлкәлә безнең студентларыбыз, юниорларыбыз көстө дип әйтергә? Әлбәттә, был һорауга яуап бирү авыр, чөнки бик күп төрле өлкәләр улар. Ниндидер айрым гына безнең республикага хас компетенция дип тимәк билдерә булмай. Юк, чөнки елдан ел компетенцияларның саны арта, исәбе арта һәм моны әйтергә кирәк, иң шундай зур уңышларга өлгәшкән компетенция ул архитектурная обработка камня. Был инде безнең Сибай күп профильле колледжында ошо компетенция үсешә һәм ошо компетенция буенча безнең хатта халык ара чемпионатында еңүчеләребез бар, призерларыбыз һәм еңүчеләребез бар. Ул Рафаэль Яхин һәм Илнур Сәйдбатталов. Димәк, был компетенция безнең республика өчен шулай уңышлы компетенция дип әйтергә мөмкин. Тагы өстәп әйтергә теләйм, команданы әзерләүдә шулай ук безнең әлбәттә республиканың министрлыктары, шулай ук дәүләт комитетлары итәкчелектәре ярдәм иттеләр. Улар безгә материаль һәм финанс ярдәмдә күрһәттеләр. Ошо ведомстволарның итәкчеләре безнең командаларга очрашып, нинди һораулары бар, чемпионатка әзерлек буенча шулай ук ярдәм кулы һуздылар инде. Һәм шулай ук безнең йыелма команда менән республика башлыгы Ради Фәрит улы Хабиров һәм шулай ук премьер-министр Андрей Геннадьевич Назаров 2 тапкыр очрашты бит инде. Һәм әлбәттә, чөнки республика башлыгы шулай ук ошо команда менән якындан аралаша икән, уларның уңышлары менән кызыксына икән. Һәм ышаныс белдерә. Ышаныс белдерә. Быел урта уку йортларының конкурс зурлыгы турында һүз булды. Бына ошо WorldSkills чемпионаты кебек саралар эшсе һөнәрләргә, эшсе һөнәрләрнең абруен арттыра дип әйтә алабызмы?
Әлбәттә, арттыра дип әйтә алабыз. Мына быелгы конкурс һөҙөмтәләренә генә килгәндә, специальность буенча безнең бөтә 28 бер урынга 28 кеше дәгъва итә, һөнәр яки профессияга 16 кеше килгән бер урынга. Димәк, Был зур гына конкурс. Был зур конкурс, хатта вузларда ла кайһы бер специалистларга 28 урын, бер урынга 28 кеше дәгъва иткән юк әле. Мына был әлбәттә ошо WorldSkills чемпионатында йогынтыһы тураһында һөйләйдер дип ышанга килә инде. Шулай итеп, Башкортстан өчен бына был зур сараның әһәмияте нинди дип баһалайһыгыз? Башкортстан өчен әһәмияте әлбәттә бик зур. Әйтеп киткәнемчә, безнең республикага төрле регионнардан киләләр бит инде, һәм шулай ук ошо WorldSkills чемпионаты сектарында үтә безнең эшлекле программалар каралган, 3 көн дәвамында үтәсәк, һәм ошо эшлекле программага шулай ук безнең Россия Федерацияһы министрлыгы, Мәгариф министрлыгы килә бит инде, министр Сергей Сергеевич Кравцов килә, шулай ук башка өлкәләрдән зур кешеләр килә, һәм әлбәттә монда эшлекле һөйләшүләр буласак, ниндидер килешүләр төзеләсәк төрле өлкәләр буенча. Артабан әлбәттә материаль техник база, колледжларның материаль техник базаһы ныгынасак, һәм әлбәттә безнең республика тураһында башка өлкәләр, региондар тагы яхшырак беләсәк, еңгә, угарлы, егәрле һәм уңган яшьтәр яшәй икәнлегенә ышаналар, шулай бит. Һәм бүген был чемпионаттың рәсми асыл тантанаһы киске сәгать ничәдә башлана? Киске сәгать 8-дә Ватан этнопаркында. Тамашачыларны көтеп калабыз, шулай бит. Барлык хаклык сараларын үтәп. Әлбәттә. Рәхмәт әңгәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп безнең студияла Башкортстан Республика Мәгариф һәм фән министрлыгының профессиональ белем бирү бүлеге баш белгесе Гөлсинә Килмәкова булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.